Кайчак электрон почтага килгән хатларны укып, әлеге кеше турында китап язып булыр иде әле дип уйлыйм. Менә алда укып китәчәк хатымда да сүз нәкъ шундый шәхесләрнең берсе турында барыр. Бүген үзенең матур туган көнен, 65 яшьлек юбилеен якташыбыз Салихова Гөлфия Расим кызы каршылый. Аны хөрмәтләп, якын күреп, кадерләп, улы Рафаэль Мунирович, килене Руфия Ракиповна, яраткан оныклары Илнара һәм Рената язганнар. Безнең кадерле кешебез, сөекле әнием, хөрмәтле кайнанам, яраткан әбекәебезне туган көне, юбилее белән котлап, гаиләбез белән аңа беренчедән исәнлек саулык, тыныч тормыш, кадерледән кадерле булып, безнең белән бергә шатлыкларыбызга шатланып, кайгылар күрмичә, озак еллар гомер кичерүебезне телибез. Әнием минем сынар канат какса да, гомердә дә улымны үстерергә авыр булды дип әйтмәде. Кайдан көч ала булгандыр ул? Мин аның күз яшьләрендә күрмәдем. Ләкин аның нечкә күңеле, йомшак йөрәге, кайвакыт сыкраганын сиземле иде барыбер. Мине дә ул шын ир-ат итеп тәрбияләп үстерде. Бүгенге көндә ике кыз оныклары өчен җанын да кызганмаган әбекәй булып яши ул. Без әниебез, әбекәебез белән бик нык горурланабыз һәм барысы өчен дә олы рәхмәт укыйбыз аңа. Безнең әниебез Гөлфия Расим кызы Салихова Иске Кулатка бистәсендә 1955 елның 26 гыйнварында Абайдуллиннар гаиләсендә Расим бабай белән Розалия әбинең беренче балалары булып дөньяга аваз салган. Һәрбер кешегә үз баласы татлы билгеле. Аны да әти-әнисе иркәләп сөеп, бөтен йөрәк җылыларын биреп, укытып, олы тормыш юлына чыгарганнар. Ул үз эшенең остасы буларак үзен күрсәтә алды. Төрле җирләрдә эшләп, бехисап рәхмәт хатлары, почет билгеләре һәм хезмәт ветераны исеменә дә лаек булды. Безнең әниебез ачык йөзле, киң күңелле, татлы телле, уңган куллы, кешеләргә ярдәм кылучы, безнең өчен бердән-бер кадерле, олы кешебез. Әниебез 4 бала арасында энеләренә дә тәрбияче, киңәшче, шын апа булып, бүгенгесе көндә дә бергәләп яши. Күршеләр белән дә ул бик матур мөнәсәбәттә. Әниебез, син безнең өчен иң кадерле кешебез. Син безгә һәр чак кирәк. Безгә күрсәткән ярдәмнәрең, киңәшләрең өчен сиңа Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яусын. Җиргә ак карлар яуганда, тугансың син дөньяга. Нинди теләкләр эзлиек иң хөрмәтле анага. Кызыл түшләр кунып сайрый тал тирәккә иртәдән. Бүген безнең күңел таша бигрәк матур хисләрдән. Бер уйласаң, шатлыклы да, моңсу да әни бу көн. Истәде гомер юлыңа тагын бер елын бу көн. Картаям дип уйлый күрмә, бар кем өчен яшисе, бар бит әле кемнәр өчен изге эшләр эшлисе. Бәхетле бул, саулыклы бул, бәйрәмең котлы булсын. Табының артына якыннар, ни бар, туганнар тулсын. Хөрмәтле Гөлфия Расимовна, бала оныкларыгызның теләкләренә без дә ихлас күңелдән кушылабыз. Бәхетле булып матур гомер итегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Матур җырларны сайлап алып килдем. Эштә уңган шушы кулларыңны җылысында тыйдым йөземдә. Кулларыңа килеп сәҗдә кылам, рәхмәт әнкәй барысы İşimde Güvinen gey kullarına Yaşırmışız zinkar kullarına Senin kullar jiteklerimi Meşakkatli durmuş yoluna Güvinen gey kullarına
kullar Cidekleri bilir Meşakkatli durmuş yoluna Durmuş dilimi gelsin yalnız kağı Acıtkandır indi kulları Kullarına yal verir diye Üzüm şitti erkek kulları Güvinelir erkek kullarına Yaşır beşi zilkar kullarına Senin kullar cidekleri bilir Meşakkatli kalkoz yollarına Ümidelir erkek kullarına Yaşır beşi zilkar bir yüzüne Senin kullar cidekleri bilir Meşakkatli şıkındır yoluna Bu yıllar 4 yıllık yazgan idim 30 yıl dayar kıdası soğuşu bulup şeker Koliye Hanım'a Onu benim eriyim kula Benim eriyimden siyah koynar senin Bugün ol eriyim Zalda otura Enik basar Rahmetsin enik basar Bu alkışlar singer Tıpkı bilmez ana kullarına Yansınıydı kayken bu yarga Altın karı belen ol kaykelgen Senin isminle o yarga Kuşamı gelen bir Kuşamı gelen Yaşır beşi zilkar kullarına Senin kullar cidekleri bilir Meşakkatli durmuş yollarına Ümidelir erkek kullarına Yaşır beşi zilkar kullarına Senin kullar cidekleri bilir Meşakkatli durmuş yoluna Meşakkatli durmuş yoluna Ümidelir erkek kullarına 26 гыйнвар көнне минем якын булган дустым, сирдәшем, киңәшчем, авырлыклар килсә юандыручым, шатлыкларымны уртаклашучым Гөлфия Расим кызы Салихованың матур юбилее булачак, дип башлана әлеге язма. Салкын кыш аенда туса да, аның күңеленә бик күп җылылык сыйган. Дустым бик тату, үрнәк гаиләдә Расим Ахатович белән Розалия Сагировнаның беренче баласы булып дөньяга аваз сала. Бала чактан ук бик төпле булу сәбәпле Розалия апаның иң беренче ярдәмчесенә әйләнә. Өй, йорт хуҗалыгында ярдәм итә. Шулай ук үзеннән соң туган эне-сеңелләренә дә иң олы таяныч һәм тәрбиячегә әверелә. Дустыбыз бик уңган куллы хуҗабикә. Аның куллары белән пешергән бәлеш, өчпочмак, шәкшәк һәм башка камыр ризыклары да аеруча тәмле була. Ә инде җәен аның бакчасында нинди генә яшелчә үсми, хушыңны алырлык матур чәчкәләр ата. Яраткан, кадерле дустыбыз, туган көнеңдә сине назлы фәрештә белән чагыштырасыбыз килә. Без синең ярдәмчеллегеңне, яхшылыгыңны кадерлибез. Сиңа бу икеләтә әйләнеп кайтуын телибез. Сәламәтлегең белән картлык көннәреңә җит. Көлү өчен сәбәп күп булсын. Әянәшәдә бу шатлыкларыңны бүлешә алырдай дусларың булсын. Иртәдән кичкә кадәр кәефең үзгәрмәсен. Шат күңелле булып кал.
Рәхмәт сиңа һәр шак аңлавың өчен. Хыялларың чынга ашсын, бала аныкларың шатландырып яшәсеннәр. Якын дустым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына уссаң идең сикәлтәле тормыш юлларын. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн сиңа телим дустым, болытларны куып, таратып, яшигәле алда гомер барда якын дуслар булып яратып. Ишекләрне ачып куйдым, бәхетең керсен диеп. Мин телимен дускайыма бәхете булсын диеп. Мин телимен бәхетләрнең иң дә матур олысын. Бу бәхеткә минем дустым бер дә мохтаҗ булмасын. Иң изге теләкләр белән дустың Сария Расимовна балалары белән. Кадерле Гөлфия Расимовна, дусларыгыз сезне нык хөрмәтлиләр һәм моны дәлилләп, дуслар турында бүләккә җыр да юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Бүләк итеп сине тудырган, бәхет бит ул синдәй дуслар белән. Атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Мәкне дә хәтта бер-беребезгә әзер бирергә. Сине дустым телим һәр вакытта, иң бәхетле итеп күрергә, иң бәхетле итеп күрергә. Рәхмәт дустым.